Җитди физик активлык күрсәтергә, парашюттан сикерергә һәм гомумән үзеңнең көчеңне һәр яклап сынап карага. Татарстан егетләре үз теләкләре белән һава десанты гаскәрләренә хезмәт итәргә китте. Бу егетләр армия тормышына хәзер үк әзер кебек. Республика хәрби комиссары белән аралашканда да баш киемнәрен чын солдатларча дөрес киюләре күзгә чалынды. Медицина битлекләрен дә кигәннәр, үз сәламәтлекләренә аерым игътибар итәләр. Сама коронавирусная инфекция спадает. Барлык мәсьәләләрдә уйланылган. Коронавирус йогышы кими, әмма шуңа да карамастан оборона министрлыгы барлык чараларны да үткәрергә карар итте. Хәрби хезмәткә чакырылучылар әхлакый һәм рухи ярдәм алды. Хәрбиләрнең теләкләрен тыңладылар. Армиядә егетләрне җитди бурычлар көтә. Шуларның берсе Росгвардиячеләрнең җәмәгать тәртибен саклауда катнашу. Предвкушение в армию, то есть... Армиядә хезмәт итүчеләр барысын да уңай бәяли. Моны үземнең дә сынап карыйсым килә. Бар да яхшы булыр дип уйлыйм. Зәңгәр форма һава десанты гаскәрләрендә хезмәт итүчеләрнең горурлыгы. Ул егетләрнең махсус гаскәрләрдә хезмәт итүен дәлилли. Көчле, физик яктан сәләтле һәм чыдам егетләр генә десантчылар булып хезмәт итә ала. Шушы гаскәрләргә эләгергә теләдем. Үзеңне сынап карарга, җитди физик форманы сакларга кирәк. Парашюттан да сикерү хыялым бар. Татарстан егетләре Россия армиясының шефлыкка алынган дәрәҗәле гаскәрләрендә дә хезмәт итә. Мәсәлән, Мәскәү Кремленең президент полкында һәм оборона министрлыгының мактаулы сагында. Хәрби хезмәткә чакырылучыларны фәнни ротларга да җибәрәләр. 50 призывник Көнбатыш хәрби округының хәрби частьләрен тулыландыра. Гомумән, Татарстаннан хәрби хезмәткә чакырылучыларның географиясе киң. Шулай ук хәрби хезмәткә алынучыларның саны да күп. Бу кампаниядә генә дә республикадан хәрби көчләргә 3000 кеше җибәрелә. Озилә Батырханова, Вадим Струминский, Ирек Хамидуллин, Татарстан яңалыклары.